Иң тәмле икмәк, хуш есле кымбагыш майы, тел йотырлык баурхак. Бер һүз менән генә әйткәндә, данлыклы Стәрлебаш ире Атайсал Ватан көсе форумын каршы ала. Рәхим итегез! Мәктәптә укығанда бәләкәйдә шундый бер шигырь ятлатканнар бездә. Нимә ул ватан дигән темага һәм ватан ул улым, туган ер. Буна һин торган урын. Күп елдар гомер кичергән ата-бабалар борын тиелгән. Минең Атайсал менә шулай яңгырай. Тыңлап карагыз әле. Это звуки родной деревни, звук ручья. Водопад, Кук-Караук. Это река и родники. Ашқадар елга шаяга торган бит бәләкәй сакта. Рыбалка. А вот еще звуки, да? В деревне вечереет. Был кис. Тынлы кис урман тирәһендә. Птицы в поле верещат там. Сиңерткәләр был безнең Ашқадар буендагы тугай. Родительский дом. Интересный факт. Стерлебашево ставила знаменитым медресе. Только представьте, в течение 2 веков здесь обучались десятки тысяч шакирдов самых разных национальностей. О Стерлебашевском медресе знали даже в Стамбуле, Тегеране, Багдаде и Мекке. Утын басу. Раньше была такая пила, Дружба-2 называлась, ручная. Нимәлер ашайлар, но нимәлер бастылар алдыра. Мне вчера мама позвонила и говорит: балам икмәк пешердем, хлеб испекла. Это как раз хруст этого хлеба, как мама режет этот хлеб. Еще один факт. Мало кто знает, что Сосланбек Тавасиев впервые услышал от нашего земляка о Салавате Юлаеве. Во время Великой Отечественной войны Сосланбек Тавасиев был эвакуирован в Стерлебашево. И вот житель Стерлебашева так залипательно рассказал легенду о Батыре, что скульптор решил во что бы то ни стало создать памятник Салавату Юлаеву. Вот так вот. Стадо идет домой. Мен көтөдө бек ярата торгайым ни өчүндүр. Беренчеден ул берничә көн һавай атта рәхәтләнеп далала йөрү. Икенчедән ничектер менә табигать косагында көне буена үткәрү вакытын ярата идем. Наша корова Акбаш называли. Акбаш это белоголовая. Көтүгә жүгерәбез, короче, да? Иду с дискотеки. Мәктәп инде, мәктәп. Аллага 8 еллык мәктәбе. Атайсал көсү ул әлбиттә һәрбер кешенең кулыннан килгәнсә бергә, бердәм булып эшләп, үз ягыңа, үз илеңә, телеңә, динеңә хөрмәт күрсәтү. Ысын барлыкта инде менә матур итеп яшәү өлгеһен бирү. Төп көс бердәмлектә. Илебез киләсәге безнең кулда. Строим будущее республики вместе. Атайсал – сила Отечества.